Османнар болыттан оршылган. Күзләрнең ап-аяз бер көне. Мин хәлсез, әз генә талчыккан, тик саклыйм өметем бөртеген. Бу күзем белән мин бер бүтән. Күкләр пак, барда шул ук һаман. Дөнья бар, димәк, бар мөгъҗиза. Сойларга ал куша. Үземә. Я бүләк булсын бу, я җәза. Тормышның кызыклы, зәвыклы, кадерле бер чорын кичерәм. Барда Хак Тәгалә кушканча. Сынауны сабакка күчерәм, яшьләрне күзләрдә яшерәм. Яралар күңелне чистарта, иң көчле хисләрне тугарам. Җисемем җәрәхәт, ә җаным сайлаган бәхетле булырга, бәхетле туарга, тулырга сыңдырып дөньяның саф төшен. Мин ике һәм чигез җуелган күкләрнең болытсыз өлеше. Күз белән серләрен бүлешәм. Юл күрсәт, яңасын, мин әзер. Болыттан арчылган бит әнә османның зәңгәр су гөмбәзе. Ап-аяз, чип-чиста күк йөзе. Бу минем наз тулы, саф күзем.